Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Ла илаһа илляллаһ! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Вә лиллаһил хәмд! Субхан ман наввара кулубал гharifina bi nuril ma'rifati wal iman. وشرف صدور الصادقين بشرف الهداية والغفران وأكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من فتح لنا الصائمين أبواب الرحمة والغفران وزين قلوب المحبين بتلاوة القرآن وغلق على الصائمين أبواب النيران في شهر رمضان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من وعد للصائمين دخول باب من أبواب الجنان كما أخبرنا نبينا نبي آخر الزمان: إن للجنة بابا يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون في شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينة من الهدى والفرقان. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барча галәмнәрне юктан бар итүче, шул галәмнәрне тәрбия кылып һәм үзенең төрле нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгаләгә хәмде-сәнәләр, мактау догаларыбыз, безне хак юлга күндерүче сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһиссәламгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават-шәрифләребез булса иде. Барчаларыбызга да Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм дә бәрәкәтләре булса иде. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Газиз дин кардәшләрем, шәһәрдәшләр, мәчетебезне олуглап килгән хөрмәтле кунаклар! Бүген ике олуг бәйрәмебезнең берсе Рамазан гаете. Шушы олуг һәм бик хөрмәтле бәйрәмебез мөбарәк булсын! Барыгызны да Диния нәзарәте, шәһәр хакимияте, Ак мәчет мәчет-мәдрәсәсе коллективы исеменнән чын күңелдән шушы олуг бәйрәм белән тәбриклим. Бу бәйрәмне без ай буе сабырлык белән ураза тотып, зарыгып көтеп алдык. Шушы олуг һәм бик хөрмәтле бәйрәмебез мөбарәк булсын! Шушы көннең вәгазе, хотбәсе, бергә җыелып намаз укуыбыз иманнарыбызның ныгуына, араларыбызның якынаюына, бер-беребезгә булган мәхәббәтебезнең артуына, Аллаһка якынаюыбызга, Аның сөекле коллары булуыбызга һәм дә ике дөньяның да бөек дәрәҗәләренә ирешүләребезгә сәбәп булса иде. Гыйбадәт кылырга, табынырга лаеклы зат бер Аллаһ Тәгалә генә. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә бердәнбер бар итүче, яратучы. Аллаһ Тәгалә үзенең чиксез гыйлеме белән белеп, үзенең теләге белән теләп, чиксез кодрәте белән барча нәрсәләрне бар итә, аларга кыяфәт бирә, Җан бирә, җаннарын ала, аларны ризыкландыра, аларга мәрхәмәтле була, аларны бәла-казалар биреп сыный. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, иннәмә әмрүһү изә арада шәйән ән якулә ләһү кун фәякун. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәнең бар булуын теләсә, ул нәрсәгә фәкать бул дип әйтер һәм ул нәрсә булыр. Барча мәхлукат Аллаһ Тәгаләнең халык кылуы белән килешергә, бернинди фикерләүсез һәм исбатлаусыз боерылганнарын үтәргә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең халык кылуы, боеруы фикерләүләрдән өстен һәм исбатлауларга мохтаҗ түгел. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Вә ләкад халәкнәл инсанә мин салсалин. әйтте. Аллаһ Тәгалә Адәмне, галәйһиссәлам, күп еллар ятып каткан, сасыган балчыктан халык кыла. Шулай булса да, ул аны барча мәхлукаттан, хәтта уттан халык кылынган җеннәрдән һәм нурдан халык кылынган фәрештәләрдән дә өстен итеп халык кыла. Нәрсәдән халык кылуына карап фикерләсәң, өстенлек буенча иң элек фәрештәләр, алар нурдан яратылалар, аннары җеннәр, алар уттан яратылалар, һәм аннары гына Адәм, галәйһиссәлам, торыр иде, чөнки ул каткан, сасыган балчыктан яратылган. Әмма Аллаһ Тәгалә ни тели, шул була. Ул үзенең теләгән нәрсәсен беркем белән дә киңәшләшмичә, килешмичә башкара, Ул ничек тели, кайчан тели, кайда тели, барча нәрсә ул теләгәнчә була. Ул берәр нәрсәнең булуын теләмәсә, ул теләмәгән әйбер беркайчан да булмый. Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламнең өстенлеген танып, фәрештәләргә Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылырга боера. Адәм галәйһиссәламнең өстенлеген танып, барча фәрештәләр бернинди фикерләүсез Раббыларының боерыгына буйсыналар һәм аңа сәҗдә кылалар. Әмма үзенең күп гыйбадәт кылуы белән фәрештәләрдән өстенлеккә ирешкән, хәтта фәрештәләргә гыйлем биргән, Газазил исеме белән барча галәмгә мәгълүм булган бер зат Адәмнең өстенлеге белән килешми һәм тәкәбберләнеп сәҗдә кылудан баш тарта. Раббысына буйсынмавы сәбәпле ул үзенең югары дәрәҗәсен түбән дәрәҗәгә алыштыра һәм ләгънәт кылынган иблискә әйләнә. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من الغالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها إنك رجيم الله تعالى إيه إبليس Мин үз кодрәтем белән яраткан адәмгә сәҗдә кылудан сине нәрсә тыйды? Тәкәбберләндеңме яки бөекләрдән булдыңмы? Иблис әйтте, Мин адәмнән хәерлерәкмен, чөнки мине уттан яраттың, ә адәмне исә балчыктан яраттың. Күрәбез, Иблис фикерли, үзенең яратылуына карап үзен өстән дип саный. Фәрештәләр кебек бер сүзсез сәҗдәгә китми. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, Алай булса, җәннәттән чык, тәхкыйк син рәхмәтемнән сөрелерсең. Иблис, буйсынмыйча сәҗдә кылудан баш тарту белән генә чикләнми, бәлки Адәмне һәм нәселен үзеннән түбән икәнлекләрен исбатлауга алына, Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Калә фәбигыйззәтикә ләугуйәннәһүм әҗмәгыйн. Иблис әйтте, И Раббым, гыйззәтең өчен, гыйззәтең хакы өчен әйтәмен, Кешеләрнең һәммәсен аздырачакмын. Аллаһ Тәгаләнең мәхлукларны халык кылуын, боеруларын кеше акылы белән аңлатып булмаган кебек, тормышның баруын да аңлатып булмый. Безне әле һаман да техник-технологик күтәрелеш кичерәбез, фән алга бара, тормыш яхшыра, кешелек эволюция теория буенча маймылдан зур интеллектлы затка әверелү процессын кичерә дип ышандырырга тырышалар. Әмма нигәдер техник-технологик үсешә матди байлык белән бергә әхлаксызлык арта, гаилә төшенчәсе бетеп бара, без көтә торган яхшы тормыш кешеләрсез генә булырга мөмкин кебек булып тоела. Кеше акылы белән фикерләгәндә, тормышы яхшы кешенең интеллекты югарырак булып, ул гаделрәк, әхлаклырак булырга тиеш. Ә без телевизорлардан тормышы яхшы кешеләрнең җинаятьләрне күбрәк кылганнарын, аларның бозыграк булганнарын, акчаны да үз халкыннан урлап чит ил банкларына салганнарын, чит илгә чыгара алмаганнарын акчаларны гади халык белән сумнар белән түгел, бәлки кубометрлар, тонналар белән исәпләгәнен күрәбез. Элек хатын-кызлар хәерчелек сәбәпле зина кылган булсалар, ә хәзер исә байларның хатыннары, кызлары байлыкка чыдый алмаганнан зина кылалар. Тормышның яхшыруы нәтиҗәсендә бер җенестәш никахлар барлыкка килде. Яшьләр үзләренең җенесләрен алыштыра башладылар, хәтта төрен дә санап бетермәс дәрәҗәдә бозыклык таралды. Иблис Аллаһ Тәгаләгә биргән вәгъдәсендә тора, үз эшен җиренә җиткереп зур тырышлык белән эшли һәм, күрәбез, тырышлыгы бушка китми, зур уңышларга ирешә. Нишләп соң кешеләр сәҗдә кылган адәм баласы, ни, фәрештәләр сәҗдә кылган адәм баласы Иблиснең кулына уенчык булырдай мондый түбәнчелеккә төште? Расулулла саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, бу өммәтнең төзәлүе якыннан, ягъни Аллаһ Тәгаләгә булган ныклы ышанычтан, инанудан. Һәм бу инкыйлабтан башланды һәм аның түбәнчелеккә төшүе дә комсызлыктан һәм киләчәккә булган зур өметләрдән башланачак. Ислам өммәтенең төзәлүе, күтәрелүе һәм төшүе инде ничә тапкыр шушы рәвештә кабатлана. Соңгы тапкыр түбәнчелеккә төшүе дә узган гасыр инкыйлабыннан соң, ягъни революциядән соң, коммунистлар дәүләтне үз кулларына алып, динне дәүләттән аерырга дип игълан итеп, коммунизм дип атала торган хыялый җәмгыять төзүдән башланды. Узган гасырның туксанынчы елларында коммунистик идеология бетте дип игълан ителсә дә, халыкта тормыш әле шул халыкта тормыш әле шул рәвештә баруын дәвам итә. Рәсми рәвештә дин тоту иреге булса да, халыкны әле дини дип әйтеп булмый. Коммунизм булмаячагына ышаныч иҗтимагый фикер буларак бетсә дә, өммәтне түбәнчелеккә төшергән комсызлык һәм киләчәккә булган зур өметләр шәхси дәрәҗәдә, ягъни кешеләрнең күңелләрендә әле дә үзенең яшәешен дәвам итә. Кеше мәңге яшәр кебек дөнья куа, йорт сала, машина ала, шуларга түләргә дип кредит, ипотека ала, бурычка бата. Аның гаилә корырга, бала табарга вакыты юк. Ул үзен мөселман саный, мәдрәсә, мәчет-мәдрәсәләргә ягъни дин юлына акчасы сарыфлана, ә төрле күңел ачу чараларына кызганмый. Мәктәпләрдә балаларга әле һаман да эволюцион теория буенча теория буенча кеше маймылдан барлыкка килгән дип дәрес бирүләрен дәвам итәләр. Кеше коммунистик тәрбия һәм белем бирү системасында балигатькә ирешә. Иблис идарә итә торган бу процесс туктамыйча һәрвакыт шулай дәвам итәр кебек тоела. Ә шулай да моннан чыгу юлы бармы соң? Бу сорауга җавапны Иблис үзе җавап бирә. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Илля гыйбадәкә минһумул мөхласин. Иблис әйтте, Мәгәр ихлас булган мөэмин бәндәләреңне аздырырга көчем җитмәс. Моннан чыгу юлы фәкать бер, ул дингә кайту һәм диндә ихлас булу. Аерым кешеләрнең диндә булулары зур әһәмияткә ия булсалар да, җәмгыять тулысы белән дини булмыйча зур уңышларга ирешеп булмас. Әмма бу процесс җиңел генә бармаячак. Иблис үзенең вәгъдәсендә кыямәт көненә кадәр нык торачак һәм бер генә мизгелгә дә кешене үзенең вәсвәсәсеннән читтә калдырмаячак. Күпме генә Иблис коткысына бирелсә дә, кеше асылда фәрештәләр сәҗдә кылыр дәрәҗәдә күркәм итеп халык кылына. Күркәмлек аның фитратында. Башка мәхлукаттан аермалы буларак, кеше акыл һәм нәфес теләкләре белән халык кылына. Ул акылын эшләтеп фәрештәләрдән дә өстен дәрәҗәләргә ирешергә мөмкин. Ул Иблис коткысы белән нәфес теләкләренә ияреп түбән дәрәҗәләргә төшәргә мөмкин. Иблис коткысына бирешмәс өчен аңа тормыш рәвеше иттереп шәригать йөкләтелә. Ул шәригать кысаларында гына үзенең кешелеген, күркәм сыйфатларын саклап кала ала. Әмма ул кимчелекле булып халык кылыну сәбәпле шайтан коткысына бирелә, иманы зәгыйфьләнә, диннән читләшә, тормыш мәшәкатьләренә күбрәк бирешә. Аны кире шәригать кысаларына кайтару өчен, аңа кире халык кылынгандагы күркәмлеген исенә төшерсен өчен, тормыш мәшәкатьләреннән айнытып, Раббысын исенә төшерсен һәм гыйбадәтләрен арттырсын өчен, елның бер ае, ягъни Рамазан ае аңа бүләк итеп бирелә. Бу айда Аллаһ Тәгалә үзенең колларына рәхмәтен иңдерә, гөнаһларны гафу итә, догаларны кабул итә. Шулай ук бу айда җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, шайтаннар чылбырлар белән богауланалар. Бу ай турында Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фиһил Куръан һудан линнаси вә бәйинәти минәл бәйинәтин минәл һудә вәл фуркан, фәмән шәһидә минкумуш шәһрә фәльясум. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Рамазан ае бик шәриф ай, ул айда Аллаһыдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез, әлбәттә, ураза тотсын. Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда кешеләрне туры кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде, ди. Без 1989 нчы елда Коръән укырга өйрәнә башладык. Ул вакытта хезмәт хакы 120 сум булгандыр. Беренче тапкыр Коръәннең Казан басмасы сатуга чыгарылды. Ул да 120 сумга. Ул сатуда күп түгел иде, аны сатып алган бернинди дә бәхетле көн юк иде. Ул иң зур бүләк иде. Ул бүләкне елый-елый бирәдер идек, елый-елый аладыр идек. Бу сөйләгәннәргә күпләр ышанып та бетмәскә мөмкин, әмма бу хаклыкта шулай иде. Коръәни Кәрим белән бүген китап киштәләре сыгылып тора. Һәркемнең өендә китап өстәлендә берничә төрле басма Коръән бизәп тора. Бүген исә кешенең Коръәннең үзен генә кеше кеше Коръәннең үзен генә бүләк итеп бирергә ояла. Коръәнгә нинди дә булса бүләк ияртеп бирергә кирәк. Шунсыз бүләк итеп бирелгән Коръән бирелгән җирендә онытып та калдырылырга мөмкин. Ул вакытта безнең дини белем юк дәрәҗәсендә аз иде. Без бер-беребезнең намаз укыганына, ураза тотканына сөенсә идек. Бер бер-беребезне тикшерми идек. Без яшь идек, безнең өчен мәчет бабае әти-әниләрдән дә кадерлерәк иделәр. Без аларны пәйгамбәрләр урынына күрә идек. Алар намазга басмыйча без басмый идек. Бүген Коръәннең кадере бетте. Коръән кешенең күңеленнән китап киштәсенә күчте. Күпләр өчен ул инде туры юлны һидәятне күрсәтүче китап түгел. Күпләр өчен ул инде гади бизәк кенә булып калды. Кеше күңеленнән Коръән белән бергә ихласлык, Аллаһ Тәгаләгә һәм аның Рәсүленә мәхәббәт, ышаныч китте. Бу сөйләгәннәр үзгәртеп кору елларында дингә кайтучылар турында. Дингә кайтканнарның да җәмгыятьтәге дингә каршы булган төрле тискәре күренешләргә каршы әйтә алмаслык дәрәҗәдә иманнары зәгыйфьләнде. Иблис коткысына каршы тора алырлык ихласлык калмады. Иблис коммунистлар вакытында ачыктан-ачык дингә каршы эшләсә, хәзер ул дин исеменнән эшли башлады. Ә бит сөекле пәйгамбәребез, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Бәни Исраил кавеме мисалында безне бу хәлгә калуны сорап кисәткән иде. Бәни Исраил кавеменең түбәнчелеккә төшүе шулай башланды. Әгәр дә араларыннан берсе икенчесенең ярамаган эш эшләвен күрсә, аны Аллаһтан курык һәм алай эшләмә дигән сүзләр белән тыйды. Әмма әйтелгән кеше аны тыңламаса да, ул аның элеккечә бергә утыруын, ашавын һәм эчүен дәвам итте. Бу күренеш өстенлеккә чыга башлагач, Аллаһ Тәгалә берсенең калебен икенчесенеке белән алыштырды. Ягъни начар тәэсир аркасында туганнарның да калебләре гөнаһлыларныкы кебек булды. Чынлап та, туксанынчы елларда зур дәрт белән, ихласлык белән күтәрелә башлаган дин бүгенге көндә сүрпәнләнде, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткәнчә, тоныкланды. Чөнки шул вакыттан бирле бик күпләр гыйбадәт кылсалар да, мөселманнар янында ихлас булып йөрсәләр дә, мөселманнардан аерылгач хәмердән, хәрәмнән, тыелган гамәлләрдән сакланмадылар. Балаларының, оныкларының, туганнарының аракылы туйларында, башка аракылы мәҗлесләрдә утырдылар, башкалар белән ашадылар, эчтеләр, җырладылар, биеделәр һәм күңел ачтылар. Аллаһ Тәгалә аларның калебләрен динсез чордагы рәвешләренә кире кайтарды. Ә бит алар чынлап та мәчетләргә биналар, җирләр алып, мәктәпләргә дин, дини әхлак дәресләре кертеп, Коръән, төрле диннәр китаплар бастырып һәм башка яхшы гамәлләре белән ул вакытларда зур тырышлык куйганнар иде. Сугыштан соңгы чорларда Советлар Союзында иң дини халык булып татарлар торсалар, барлык гает намазларында алар зур күпчелекне тәшкил итсәләр, бүген татар мәчеттә юк. Бүген мәчетләр белән Кавказдан яисә Абхазиядән килгән кардәшләребез идарә итәләр, мәчетләрне алар тулыландыралар. Аллаһ Тәгалә алардан риза булсын. Безнең хәзер гореф-гадәтләребез онытылды. Инде телебез дә бетеп бара. Яшьләрнең 80 проценты ана телендә сөйләшә. Иң аянычыбыз, бүген халыкның үзен татар, мөселман дип санаган өлеше дә үзенең диненә, милләтенә битараф. Аллаһ һәр Адәм баласын гамәл-гыйбадәт кылуда ирекле итеп яратса да, ул аны Иблис белән Иблиснең коткысы белән бозыклык эчендә ялгыз калдырмый, ул аларга һәрвакытта төзәлергә мөмкинлек бирә. Шушы мөмкинлекләрнең берсе, иң зурысы, елга бер килә торган Рамазан ае. Үзләренә бирелгән мөмкинлекләрне дөрес аңлаган мөселманнар бу айда Коръәнгә һәм сөннәткә генә таянып алып барырга тырышалар тормышларын. Кеше буйсына торган итеп яратылган. Буйсыну аның фитратында салынган. Шуңа күрә күп әҗер-савапка ирештерә торган ирекле гамәлләренә игътибарсыз игътибарсыз калдырса да, өстенә мәҗбүри йөкләп торган гамәл-гыйбадәтләрен үтәргә тырыша. Ураза тоту җиңел түгел, бәлки гыйбадәтләрнең авыррагы дадыр. Шулай булса да, күп кеше ислам диненә ураза гыйбадәте аша керә. Адәм баласы өчен Рамазан аенда ураза тотуның әһәмияте чиксез зур булу сәбәпле, ул ислам диненең нигезен тәшкил итүче биш багананың берсе булып тора. Һәм Рамазан аенда ураза тотуны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә боерып әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү кутибә галәйкүмүс-сияму кәмә кутибә галәлләзинә мин кабликүм ләгалләкүм тәттәкун. Әй мөэмин бәндәләр! Әүвәлге замандагы мөэминнәргә фарыз кылынган кебек, тәкъвалыгыз артсын өчен Рамазан аенда ураза тоту сезгә фарыз кылынды. Тормышның мәгънәсен тәкъвалык билгели. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда ураза тотуның фарызлыгын тәкъвалыгыгыз артсын өчен ди. Әлбәттә, тәкъвалык күңелдә була. Әмма аның билгеләре кешедә күренергә тиеш. Һәм бу билгеләр беренче чиратта тышкы кыяфәттән, ягъни киенүдән башлана. Ислам дине киенүгә, кешенең тышкы кыяфәтенә аеруча зур игътибар бирә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әгәр туганнарыгыз янына барсагыз, йөрәкләрегез, йөкләрегезне тәртипкә китерегез һәм яхшылап киенегез. Сез кешеләр арасында йөздәге мин кебек булыгыз, чөнки чынлыкта Аллаһ Тәгалә әшәкелекне дә, әшәкелек эшләргә омтылучыны да сөйми. Мөселман кешеләр арасында үзенең күркәм кыяфәте белән аерылып торырга тиеш. Ә бит безнең әби-бабайлар революциягә кадәр затлы киенеп йөрергә тырышканнар, аларны ерактан күреп танып була торган булган. Алар кимендә атнага бер тапкыр госел коенып, һәрвакыт тәһарәтле булып, хушбуйлар сөртенеп йөргәннәр һәм матур, бай кыяфәтле булу өстенә алардан хуш исләр генә агып торган. Мөселман һәрвакыт елмаеп йөрергә тиеш. Аның йөзеннән нур бөркеп, бөркелеп торырга һәм аңа карап үзе үк кешеләрне тынычландырырга, яхшылыкка этәрергә тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Бер яхшы эшне дә игътибарсыз калдырмагыз, хәтта сүз үзеңнең кардәшеңә не елмаеп каршы алу турында барса да. Мөселман кеше һәрвакыт яхшы сүзләр генә сөйләргә, яисә тик торырга тиеш. Аның авызыннан гайбәт, ялган һәм башка яман сүзләр чыгарга тиеш түгел. Бу тыюлар бигрәк тә Рамазан аенда таләп ителәләр. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Бер кеше ялган сүзне куймаса һәм аның белән эш кылса, ул кешенең ашамый, эчми торуы Аллаһ Тәгаләгә һич кирәк түгел, ди. Мөселман күркәм холык Холкы күркәм булырга тиеш мөселманның. Үз-үзеңне тәрбияләргә Рамазан аеннан да зуррак форсат юктыр. Чөнки бу айда адәм баласын бозык гамәлләр эшләргә котыртучы шайтаннар богауланганнар. Бүген яшьләр арасында бигрәк тә иман, гакыйдә мәсьәләләрендә турында бәхәсләшүчеләр, сөйләнеп йөрүчеләр бик күп. Аларның әхлаклары исә кешедә ислам диненә карата тискәре карашны тудыра. Ә бит Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Мөэминнәрнең иманы камилрәкләре, күркәм холыклары, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм пәйгамбәрлекнең Мәккәдәге чорын, ягъни 13 ел гомерен кешеләрнең күңелләренә иман нуры ирештерүгә багышласа да, үзенең сәхабәләренә мөрәҗәгать итеп, Мин сезнең әхлагыгызны камилләштерү өчен җибәрелдем, ди. Коръән Аллаһыдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык бәян кылучы китап буларак иңдерелә. Кешенең яшәеше, тормышы, эчке-тышкы халәте, әхлагы Коръәнгә тәңгәл килергә тиеш. Гайшә радиаллаһу анһадан, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең әхлагы нинди дип сорагач, ул Коръәне дип җавап бирә. Кеше асылда күркәм итеп яратылган. Аның күркәмлеге тәкъвалыгында. Ә тәкъвалык исә мөселманда күренергә тиеш. Ә ул безнең әби-бабайларыбызда бар иде. Алар гакыйдә турында, Аллаһ Тәгаләнең зат турында үзләре дә сөйләмәсләр иде, безгә дә балаларга бу хакта сорау бирергә рөхсәт итмәсләр иде. Аларның әхлагы, халкыбызның югалткан иң кыйммәтле хәзинәсе. Һәр нәрсәнең финанс нигезе булган кебек, исламның да финанс нигезе бар, ул садакалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнән сорадылар, нинди садака өстенрәк дип, ул әйтте, Рамазан аенда бирелә торган садака. Садакалар берничә төрле булалар. Мәсәлән, Рамазан аенда бирелә торган, гаеткә кадәр бирелә торган фитыр садакасы. Быел аның күләме Дөнья зат тарафыннан бодай бәясеннән 7 сум, хөрмә бәясеннән 800 сум итеп билгеләнде. Үзе һәм сабый балалар өчен бирү ваҗиб. Фидия садакасы Рамазан ураза тота алмый торган кешеләр тарафыннан бирелә торган ваҗиб садака. Бу ел аның күләме нәзарәт Диния нәзарәте тарафыннан 300 сум итеп, алтын нисабы белән булган кешегә 800 сум итеп билгеләнде. Ислам дине баганаларының берсе һәм һәр мөселман өчен фарыз булган зәкят сәдакаларының хисабы Диния нәзарәте тарафыннан алтын белән 439 мең 110 сум, көмеш белән 39 мең 860 сум итеп билгеләнде. Шушы һәм шуннан күбрәк сумга ия булган кеше малының кырыктан бер өлешен сәдака итеп бирергә тиеш. Бүгенге көндә мәчетебездә имам-хатыйблар һәм ислам фәннәре укытучылары хәзерли торган профессиональ уку йорты Ак мәчет мәдрәсәсе эшли. Һәм инде, әлбәттә, беренче чиратта безнең өстебездә бурычлар аларны тәрбияләү, карау һәм инде сәдакаларны шуларга бирү. Аллаһ Тәгалә. Изге ниятләребез булса, шуларга ирешергә, иманга яңа килүчеләребезгә иманнарын куәтләргә, гыйлем эстәүчеләргә хәерле, файдалы гыйлемнәр табарга насыйп әйләсен. Балаларыбызга изге ният белән, изге гамәл кылып, киләчәктә хәерле балалар булуларын насыйп кылсын. Үзебезгә сабырлыкны, күркәм холыкны, ихтирамны, күркәм галәмәне юлдаш кылсын. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил газыйм вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким иннәһу һуәл гафурур рахим әл җәвадул кәрим әл ганиюл газыйм сәмигуд дуа.